Зәйдә өлеше мобилизацияләнгән ир-атларның гаиләләре айрым игътибар үзәгендә төп ярдәм чараларының берсе балалар өчен мәктәптә бушлай туклану. Балалар бакчаларына йөрүчеләр дә 1 октябрьдән түләүләрдән азат ителәчәк. Дети мобилизованных граждан, проходящие военную службу и принимающих участие в специальной военной операции с 1 октября 2022 года 100% освобождены от платы за питание воспитанники и обучающиеся образовательных организаций и родительской платы в дошкольных образовательных учреждениях. Район хакимияте генә түгел, аларның эш урыннарына да төрле ярдәм чаралары күрсәтелә. Зәй автомобиль юллары идарәсе мобилизацияләнүче хезмәткәрләренә уртача хезмәт хакыннан чыгып 50 000 сумнан да ким булмаган күләмдә матди ярдәм белән булышлык иткән. Малайларга, китүчегә сборга сухой пакетлар бирделәр, телефоннар һәрберсенә и рюкзаклар. Аеруча игътибар итәбез пенсионерларга, семьяларына, балаларына, бөтенесенә таблица алып барабыз, һәрберсе белән нидә элемтәдә торабыз. Зәй грейсыннан мобилизациягә алынучы ир-егетләргә дә социаль ярдәм чаралары каралган. Предприятие җитәкчелеге аларга экипировка кебек мөһим әйберләр алырга 20 000 сум күләмендә матди ярдәм бүлеп биргән. Шулай ук аларның гаиләләренә профильле санаторийга түләүсез юлламалар бирү каралган. Руководством компании принято решение о выделении 50 000 каждому мобилизованному. Кроме того, если в семье есть несовершеннолетние дети, 10 000 на каждого ребенка. Өлешчә мобилизацияләнгән ир-атларның оешма предприятиеләрдә эш урыннары сакланачак. Россия хезмәт законнары нигезендә хезмәт килешүе туктатыла, әмма ул гамәлдән чыгарылмый. Мобилизацияләнүче кайту белән эш урыннарына чыга алачак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.